Хәерле кич, кадерле дуслар. Мин Гөлнара Яруллина, татар штабы координаторы булып, Казанга барып кайттым. Бик кызык чараларда булдым. Инде беренчесе мин икенче татар гимназиясында булдым. Анда безнең татар яшьләре ничек яшәвен сөйләдем. Без монда нинди чаралар уздырабыз, яшьләр нәрсә турында уйлыйлар. Монда бит бик күп яшьләр Татарстаннан һәм алар инде менә безнең шул татар гимназиясында укып Мәскәүгә күчтеләр. Алар алдыннан чыгыш ясадым һәм аларны безгә Мәскәүгә чакырдым. Татар гимназиялар бик матур, кызык музейлар ачтылар. Татар музейларында анда Мәрҗани турында, бик шәхесләр турында бик күп мәгълүматлар бар. Менә минемчә инде татар балаларына иң кирәкле шул. Һәм анда алар бик матур итеп татар телендә сөйләшәләр. Шул икенче гимназиясында татар телен өйрәнәләр. Хәзер дә гомумән менә алар бөтенсе мине каршы алдылар. Исәнмесез дип, миңа бик ошады инде бу. Алар алдында чыгыш ясаганда алар миңа бик кызык сораулар бирделәр. Ничек мин бу штаб татар белән шөгыльләнә башландым? Безнең максатларыбыз турында. Тагын алар безгә тарихын сөйләделәр. Икенче татар гимназиясында безгә бик кызык итеп экскурсия ясады Хамидуллина Камария Зинуровна. Ул шул татар гимназиясына бик күп өлеш ясады һәм бик кызык музейлар ачырга мөрәҗәгать итте һәм шуңа аркылы бик күп кызыклы музейлар ачтылар. Тагын без икенче татар гимназиясында булдык. Ул инде 15-нче номер. Анда директор Фанит Фахразович безнең белүенчә Фарис абыйның дусты һәм ул да безне үз мәктәбенә кунакка чакырды. Без дә анда чыгыш ясадык. Мәскәү татарлары турында, яшьләре турында һәм алар да безгә үз музейларын күрсәттеләр. Алар безнең алдында чыгыш ясадылар төрле музыкаль инструментында. Һәм шулай ук аларда да бик кызыклы музейлар бар. Ул бик матур бина. Аның инде 1993 елда ачылган ул гимназия. Аның турында бик матур кем ясаган, кем аны ачкан, шул турында менә аның китабы да чыкты. Шунда да без кунак булып кайттык. Матур итеп безне чәй эчерделәр. Тагын мине Казанда бик кызыклы передачага чакырдылар. Ул инде таяну ноктасы дип атала, ТНВ каналында чыга. Анда без бик катлаулы теманы ачыкладык. Инде ул әлбәттә җанисәп алу һәм татар милләтенең кешеләрне кая югалтуын, кая алар ничек, куда пропали у нас перепись населения татары в Москве, и вот нам конкретные вопросы задавали. Мин анда бик кызык кешеләр белән сорау-җавап рубрикасында катнаштык. Анда инде главный редактор газеты «Мәдәни җомга» Имамов Вахид Шаихович. Тагын инде ул Ләбиб Лерон, ул поэт, журналист, заслуженный деятель Республики Татарстан һәм бездән инде ул редактор Ринат Сайфиевич булды. Менә без бергәләп шул алып баручының сорауларына җавап бирдек. Анда бик катлаулы сораулар булды һәм мин дә җавап бирә алдым. Тагын без иртәнге Манзара дигән передачасында чыгыш ясадык. Анда Илдар Абыкиямов безгә сораулар бирде. Татар яшьләре ничек яшиләр, Мәскәүдә штаб татар ничек эшли. Менә шуның турында сөйләштек.
һәм иртәнге передачаны аны күрсәттеләр. Казанда инде беләсез бик күп татар театрлары. Менә мин үзем һәрвакыт Казанда булгач яратам йөрергә Камал театрына, Тинчурин театрына. Бу юлы инде мин Тинчурин театрына барып кайттым. Анда студентлар ничек җәй көне ял итәләр, шундый кызыклы комедия булды. Менә шунда барып кайттым. Тагын мин бу поездкада Мунча ташына барып кайттым. Ул инде Уникс сарайында булды. Бик кызык шаярт шоу инде ул. Һәм анда без Гамилә абый безне һәрвакыт чакыра. Инде Мәскәүгә килгәч, без дә Мунча ташына йөрибез. Сез белегезенчә, безнең YouTube каналда бик күп роликлар бар. Анда инде кызык бик шәхесләрдән бирә алабыз интервью. Бу юлы мин Казанда үзем Индус Тагиров белән күрештем һәм аннан бик кызык видео материал алдым. Аны безнең YouTube каналыбызда кара алырсыз. Казанда булганда безнең Түбәтәй ресторанында безнең Мәскәүдән чыккан Нур төркеме, ике кыз матур итеп, алар иҗат башлады Мәскәүдә. Менә алар Түбәтәй ресторанында кичкенә генә концерт ясадылар. Менә шунда да мин барып, алар иҗатын тыңлап һәм алар турында без бик яхшы сүзләр әйтә алабыз. Алар бик уңган кызлар, аларның җырлары бик йөрәктә кала торган. Һәм шулай итеп мин дә аларның концертына барып кайттым. Безне Казанда бөтенсе белә, бөтенсе хөрмәт итә. Һәм бик инде минемчә бик яхшы без штаб татар Мәскәүдә шундый зур эшләүне бөтенсе белә һәм мине дә инде белеп алалар да исәнләшәләр. Миңа инде бу бик горур. Рәхмәт.